Орша районында сабан той үшін махсус 100 килограммлы шәк-шәк пішіргенлер. Милли бәйрәмдә язгы қыр эшләрендә иң яхшы күрсәткечкә лайык булучыларны аерым билгеләп үттеләр. Сабан тойының матур мизгелләре алдағы язмада. Орша районы Үзәк стадионының капкасын атлап кергәч үк килгән кунакларны һәм Орша районы халкын мәдәният хезмәткәрләре татар халык милли көйләре белән каршы алды. Сабан той бәйрәме ачылышында 600-дан артык кеше катнашты. Биредә гаилә кыйммәтләрен, милли ялаларны тасвирлаучы күләмле чыгыш тәкъдим ителде. Райондашларны һәм кунакларны Орша районы башлыгы Илшат Нуриев сәламләде. Сабан туе элегелектән язгы кыр эшләрен тамамлаганнан соң уздырылган. Районыбыз игенчеләренең каттаулы табигать шартларында хезмәт кую нәтиҗәсендә быел да язгы кыр эшләре югары нәтиҗәләр белән вакытында төгәлләнде. Бүгінгі көндә біздән еракта илебез куркынычсызлыгын тәэмин итүче, махсус хәрби операциядә катнашучы, безгә тыныч тормышта яшәргә мөмкинлек бирүче батыр егетләребезгә тизрәк туган якка, гаиләләре янына исән-имин әйләнеп кайтуларын телибез. Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗановтан үзенең һәм республика рәисе исеменнән бәйрәм котлавын җиткерде. Сабан туенда иҗади һәм ихлас мөхит хакимлек итә. Аның киң мәйданы ел сайын яшәй карты, олысы кешесе, төрле милләт һәм дин вәкилләре белән бергәләшеп аралашу, бердәмлекне тыеп, илһамлану үзәгенә әверелә. Табыннарны сый-хөрмәтле итү өчен тырышып хезмәт итүче игенчеләр, терлекчеләр дәүләт бүләкләренә ия булдылар. Бизәлгән атлар да милли бәйрәмгә ямь истәде. Шулай ук быел Орша сабан туенда 100 килограммлы шәк-шәк тәкъдим ителде. Әлеге татлы ризыкны теләгән һәркем бушлай авыз итеп карый алды. Сабан туй күңелле уеннар, җыр бию белән үрелеп барды. Динә Нәҗмәтдинова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Орша районы.